Hayırlı saatte benim hürmetli Tuğan Teli telekanalının seri tüpkana tapşırının tamaşaçıları. Efirde Roza Hayrulina tapşırının avtırı hamalı barışı sizge yeniden matur koynar selamlarım bilen bir retten temli tatlı reportajını işlerge kiriştim. Köpleriniz siz bu jırşını bilesiz. Köpleriniz indi anın icatın köptenden küzetip, matur itip, anın jırlağanın yaratıp lezzetlenəsizdir. Siz bugün Tataristan konağı, мұңлы tavuşlu, özü her vakit şiber, nazlı hanım, talantlı İzide Gısman turunda bulaşak. Bugün Ufadanın birinci konserti. Biz anı kutlarga hamid elbette anın konsertinden siz Tamaşaçılar için matur, kızıktırgıç reportajını işlerge keldik hem kiriştik dostlarım. Şuna göre televizor yanlarına yakınrak keliniz. Yeniden matur bir tapşırı sizin köngülleringizge bari tek matur yaktı hisler ister degen ışanışta kalan men. Hürmetli dostlar, mine naq özü İzide Gısman basıp duraz. Bizning qarşıda sizning oldingizda dostlar İzide birinchidan hayırlı kishlar. Siz hayırlı kiş, hürmetli Tuğan Tel kanalın qaravchilar, Roza, hayırlı kishlar. Kiş deybiz endi chunki bizning konsertlar bitindi. Kiş başlana birinchidan biz sizni qutlaymiz endi o'sha zo'r odamig'iz bilan, voqeag'iz bilan siz Ufa shahrida birinchi topqir bugun o'zingizning sonli konsertingizni bo'lak etirga deb keldingiz ayvet. Hislar kechirishlaringizda mana shu mezgilda narsa tuyasiz? Bek dulqınlanу һәм бәхет хисләре кичерәм, чөнки Башкортстан башкаласында, Уфа шәһәрендә иң беренче тапкыр чыгыш ясыйм бүген. Үземнең яраткан Башкортстан халкым белән, тамашачым белән чыгышка килдем. Яраткан дип әйтәсез инде, чөнки сез монда шулай солянка концертларында чыгышлар ясаганыгыз бар иде, әйме? Солянка гына түгел, мин менә Башкортстан буйлап инде январь аеннан бирле гастрольләрдә авылларда йөрим, районнарда йөрим, үземнең иҗат төркемем белән. Инде кайбер тамашачылар белән таныштык. Һәм ни өчен яраткан дип әйтәм, чөнки минем күп җырларымның авторлары шушы Башкортстанда яшәп иҗат итүче авторлар, шагыйрьләр, композиторлар һәм җырларым да менә аларны кабылгач, моңларым ничектер шушы якка якын, шуңа күрә яратам Башкортстан халкын чынлыкта. Рәхмәт, шундый мөнәсәбәтегез өчен. Изидә менә әйтергә кирәк, сез инде әле сәхнәдә, гомумән иҗат дөньясында, эстрадада берничә ел гына. Ничә ел сез хәзер сәхнәдә? Минем сәхнәдә зур профессиональ сәхнәгә аяк басуыма 8 ел булды. Инде менә 2 елын алып атсаң, 6 ел точно йөрим инде сәхнәдә. Аңа тикелем, нәрсә белән шөгыльләндегез сез? Ничек дип әйтәсем килә, менә сәхнәгә чыгу сезнең тормышыгызда теге соңлап кына килде бит инде, шулай бит? Менә шушының тарихын үзегез сөйләп китсәгез иде. Чынлапта урау еллар аша килдем. Иң беренче алган һөнәрем ул укытучылык һөнәре. 5 ел гына эшләдем укытучылык, татар теле әдәбияты. Минем бөтен дәресләр шул җырга кайтып кала иде. Балалар да бер заман сорый башлады, ни өчен всегда рус балаларына татар теле укыта идем. Нишләп безне һаман җырларга өйрәтәсез дип инде, ваннады петь дип аларга кадәр әйтә иде. Аннан соң инде киттем журналистикага, анда үземне сынап карадым, ләкин кайда да җитмәде нәрсәдә, үземнең инде хыялыма соңлап булса да аяк басырга булдым. Беренче бала чактан булган хыялым әйбәттә җырчы иде. Әтиәнем бераз каршы булды, шуңа күрә сынап чыктым. Алар инде сезгә Изидә кызым, син бер төплерәк өлкәне сайлай диде, билемең ныклырак булсын. Артист тормышы ул инде тормыш түгел диләр күпләр, әйме? Шундый сүзләр яңгырадымы сезнекеләрдән дә? Әйе, шәхси тормышы юк, личный гаиләсе булмый, шулай диделәр инде. Чынлап та мин тормышка бик иртә чыктым, балаларым булды. Аларны менә калдырып, сәхнәгә чыгып китү миңа авыр булды. Шуңа күрә алар үсеп беткәч, мөстәкыйль булгач, мин шулай чыгарга булдым. Менә бик урынлы, бик вакытлы булган бу сезнең тормышыгызда бу иҗатка кирип китү. Изге сәгатьтә дип кенә әйтәсе килә. Роза Хайруллина һәр вакытта да сәхнә артын күрсәтергә ярата бит инде дусларым. Менә шундый зур монда гримерка һәм инде бәйрәм, бию ансамбле бүген шулай Изидә Госманның концертына чыгыш ясарга килгән. Монда бик күп кызлар, егетләр, аларның матур биюләрен без әле сезнең белән бергә күзәтеп китербез. Әлегә минем сезне барыгызны да минем белән бергә Изидәнең гримеркасына алып барасым килә. Аның хәлләрен белик әле, әзерлекләре ничек икән, кайфләре ничек икән. Сөртеп кенә әйтәм, бик дулкынланам дигән иде ул без аның белән очрашкач баягынаграк. Киттек, әйдәгез, бергәләп.
Илзидә менә сезнең концертыгызга эшләргә килер алдыннан, гадәттә инде мин һәрвакыт артистлар турында ниндидер мәгълүмат тупларга тырышам, укыйм, карыйм һәм шундый интервьюларыгызда бик тормышыгызда булган бер сынау минем игътибарымны әлбәттә үзенә җәлеп итте. Әгәр дә инде сез каршы килмәсәгез, мин сезнең бу сынавыгыз белән безнең сер типкә тапшыру тамашачылар белән дә уртаклашсагыз иде димен, чөнки бу сынаудан соң сезнең тормышыгызда ниндидер зур ачылышлар һәм нәтиҗәләр ясагансыз үзегез өчен, әйме? Бала чакта булган хәлегез белән уртаклашып китсәгез, без рәхмәтле булырык. Чынлап та минем 14 яшымда зур операция кичердем мин. Хәтта теге йөрергә бер ай өйрәндем, яңатадан өйрәндем дип әйтергә була. Инде гарип каламмы, аксак каламмы, минем шул кыл өстендә шундый сынау булды. Менә ләкин тырышлыгым белән анда да мине җырларым канатландырды. Мин анда теге әле бала чактан чыгып кына килә торган кеше, аңламыйм да, аксак калуга да уйламадым, ләкин мин тырышып менә концертка кайтырга дип бигрәк тә тырышып аякка бастым, физзарядкалар ясадым, һәр көнне тик күнегүләр белән үземне тешләремне кысып шулай аякка бастым мин, чөнки мин инде кайтасым килде 23 февральдә безнең авылда концерт буласы иде. Шунда мин җырларга тиеш дип мин хәтта алдагы тормышымны да уйламадым, шул концертка кайтасым килү теләге белән күбрәк тырыштым. Һәм инде минем барып чыкты, җиңеллек белән аякка бастым, аксак та калмадым, Аллага шөкер. Һәм инде менә нык булырга өйрәтте мине шул сынау. Менә саулыгың булса, бүтән нәрсәгә ирешергә була дигән нәтиҗәгә килдем 14 яшемдә уже. Илзидә апага зур уңышлар. Исән-сау җырлап йөрсен, таза исән-сау булсын. Аңа бәхет, иҗади уңышлар телибез. Безне шулай гел җырлап куандырсын, тагын да килсен. Җылы матур алкышлар белән каршы алды Уфа Илзидә Госманны. Изге сәгатьтә хәерле ниятта аның концерты шундый матур, моңлы дулкыннарда башланып китте, дусларым. Инде алдагы сәгатьләрдә сез тагы да матур аның чыгышлары, әңгәмәләр көтеп кала. Шуңа күрә аерылмагыз бездән. Чын күңелдән ихтирам итәбез. Аңа исәнлек, саулык, тазалык, изгелек, иминлек, иманлык, гаилә бәхете, балалар бәхете, оныклар бәхете. Шулай ук иҗади эшендә уңышлар, йөргән юллар оң булсын, дөнья тыныч илебез димез. Зур рәхмәт. Әйтергә кирәк, Илзидә Госманның программасының исеме Яратсаң дип атала. Һәм инде аның җырлары да бүген нәкъ туган якка, әти-әниләргә, хәләл җегетләргә мәхәббәт һәм ярату турында булачак. Әлеге мизгелләрдә сезнең күпләрегезнең инде күңелләрендә урын алган җырларның берсе мәхәббәт турындагы матур җырын әле башкара Илзидә Госман. Иҗат тормышына кирип киткәндә гаиләгез гомумән ничек карады менә тормыш иптәшегез? Сез бит инде гел теге гаилә учагын саклап кына, балаларга өйдә торып тәрбияне вакытында биреп кенә яшәгән шундый хатын кыз һәм менә кинәт кенә иҗатка бирелергә булгач, бу бит инде гастрольләр, бу бит инде юллар. Ничек кабул итте иптәшегез? Бу инде кинәт кенә түгел, чөнки мин гомер буе шул җыр белән әйтәм бит, хыялланган кеше теге нинди бәйрәм булса, анда нинди туганнар белән гомумән бөтен җирдә мин җырлый идем. Кухняда да җырлый идем, кычкыр балалар белән, башта балаларны җырттым, мин җырчы итеп үстерәсем килде инде. Аннан соң үзем менә малайымны җырткәндә, үзем укырга кирдем, вокал дәресләре алдым Миңгол Абигалиевтан. Ул инде минем ничектер ничә еллардан бирле барды ул минем әзерлек. Һәм мин башта теге публикага чыкканчы банкетлар алып бара башладым, онда җырлый башладым. Менә шуңа күрә ул минем кинәт кенә булмады, аларны мин постепенно әзерләдем. Абшып киттем шулай. Менә шулай аңлатып, аңлашып
чыгып киттем инде. Гастрольләргә дә бергә оештырдык. Беренче төркемебезне дә бергә машиналарга да менә иптәшем алып чыкты инде мине шулай төркем белән. 3-4 ел бергә йөргәннән соң үзенә дә операция булды да, ул ничектер бүтән җирмәде инде. Аның аягына булды шулай операция. Һәм менә хәзер инде үзебез мөстәкыйль йөрибез. Ну булыша, иптәшем дә булыша, шу оештыру эшләрендә. Бүген концертта да менә бүтән нәрсә ул булыша. Изидә Госман өчен бүгенге көндә иҗат итү юлында бу юнәлештә иң авыр нәрсә икән? Иң авыры менә инде преодолели дип әйтәбез инде русча. Аны иң авырны теге атлап барабыз, ләкин менә хәзерге көндә тагы да зуррак дәрәҗәләргә ирешү өчен, тагы да зур сәхнәләргә менү өчен әзрәк теге оештыру эшләрен алып баручы концерт директорым юк. Администраторлар бар, ярдәм итүчеләр бар. Менә монда Халид әфәнде миңа булыша. Татарстанда менә минем юк, администраторым юк, үзем эшлим. Күбрәк үзебездә. Шуңа күрә менә шулай әзрәк авырлыклар тудыра. Ләкин ярдәм итүчеләр күп, Аллага шөкер. Үзем генә түгел, ялгыз түгел. Безнең бәхет шулай курылган, бәхетләргә сыймаган. Biz аны бик яратып тыңлыйбыз, бик матур җырлый, шундый талантлы артистка ул, шундый. Biz аны бик яратабыз, шуңа бик сөйнеп килдек инде менә концертка. Бик матур җырлай. Аның менә видеолары бездә саклайбыз, карайбыз бит инде. Менә әле прямо сөйнеп бетелмибез. Тагын килсә, ул берсе тагын киләбез. Хөрмәтле дуслар, Изидә инде әле беренче чыгышын тамамлады һәм инде яңадан матур затлы күлмәкләрен киергә дип гримеркасына керде. Без инде аны әлбәттә үзебезнең сорауларыбыз, бәтләкләребез белән беренчедән шундый матур җылы концерт башланып китү белән котлыйбыз, әйме? Икенчедән инде шундый матур күлмәк киеп, менә тагы да сезнең белән сөйләшәсе килә, шундый матурлыгын сезгә якынрак күрсәтәсе килә. Менә бөтен нәрсә төгәл уйланган, үлчәнгән. Үзебезнең татар милләтенә хас элементлар да бар безнең образда, әйме? Изидә, агымы менә күңелең белән сез менә күзме, җәйме, кышмы, кайсы мизгел? Мин бөтенесен дә яратам бит. Көзне яратмыйм дип әйтеп булмый, чөнки анда бүтән төсләр дә бар. Ничек аны яратмыйсың инде? Язны инде яратам, ләкин язны теге дөнья уянган, биреләр ачылган, шундый вакытын яратам. Әле җитмәгән мин яраткан вакытын. Кышның инде бураннарын яратам. Мин буранны көндә менә йөрергә яратам. Азапланып, буран арасыннан йөрергә яратам, менә шундый хыялый кеше. Җәйне инде бер кеше, бүтән кеше яратадыр, шуңа күрә белмим, төгәл әйтә алмыйм, бүтәнесен яратам. Тормышта сез күбесенчә позитив уйлаучымы, позитив рухта яшәүчеме, әллә инде теге төшенкелеккә бирелеп китүдә сезгә хасмы? Мин үзем бик оптимист кеше. Юктан да мин теге көч ала торган кеше, менә төшенкелекләр була, әлбәттә, без хис кешеләре җырларганда җырлап инде үземнең төшенкелек вакытларын теге җырлап шулай дип бетерәм. Менә бер матур гына күренеш, чәчәкне карасам да күңелем күтәрелә. Кайфым күтәрелә шунда. Юктан да күңел күтәрелеп, сезнең теге нәрсәдер тизрәк эшлисе килә башлап, илһам алып, шулай дәртләнеп китә торган кешеләр рәтенә кертәсез үзегезне. Үзем күтәреп торгыза торган кеше дип әйтәсе килә, чөнки бүгенге дөньяда бар шундый бик күңелсез көннәр, вакыйгалар, шуңа күрә юк, яшибез, бирешмә, минем девиз шул. Нык яратам. Нык шуның йырлары инде, шу Изидәнең йырлары тип менә Финкәшкә билет алырга куштык та, килдек, рәхмәт сезнең каналыгызга. Шу тапшыруларны ешрак оештырыгыз. Бик рәхәт, бик күңелле. Без сезне яратабыз, бик күңелле итеп ял иттерә беләсез. Бүтән артистлар белән дә шулай безне таныштырыгыз, йөритегез, күрсәтегез. Менә Али Керимуддиновны көтәбез инде, уш китеп көтәм. Йомга обязательно килегез съемкаларына. Так что рәхмәт сезнең каналыгызга. Эшләгез, исән сау таза булыгыз. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Изидә Госманның хәлә җифете, ярдәмчесе, булышчысы Әхтәм абый
Xayrlı kişler sizge. Hayırlı kişiler tamaşalar. Көп тапқырлар инде ул миңа мин сөйлей алмыйм, мин сөйләмим дип инде. Кире какты минем аны интервьюга чакыруларын, әмма дә ләкин мин барыбер дә инде аны сезгә якынрак танытасым килә, чөнки шул хәтле сокланып карап тордым. Сез Изидә ханымның шундый менә һәрбер аның сүзен аңлап, һәр күз карашыннан аның нәрсә теләгәнен аңлап, шул хәтле сәхнә артында да хәсәрәтләп торасыз. Сез гомумән менә бөтен күңелегез белән риза аның иҗатта булуына, шулаймы? Енді риза енді, солай, аның buluşalğança buluşam men бүтән җирдә эшлим, иҗатта эшләмим, нишим, менә шул нитәм инде, булышалган кадәр булышалам. Әхтәм абый, сезнең гаиләнең ныклыгын, учагын саклап калучы буларак Изидә ханымның сез кайсы сыйфатларын әйтер идегез? Ул изе бик тырыш, теләпчән инде ул. Уңган инде. Сезгә менә елдан-ел аның белән яшәү авыр түгелме соң? Иҗат кешеселәр алар барыбер дә бит башка төрлерәк, сәеррәк мизгелләре дә була аларның. Сезгә ничек аның белән яшәү? Гомумән җиңелме, рәхәтме? Әллә теге уңгаена туры килергә кирәк булган чакларда еш буламы? Нәрсә әйтим инде, иҗат кешесе белән нирәк инде? Үзең дә шуның белән шөгыльләнмәгәч, без бер-беребезне аңлап яшибез менә. Үлгәнчә теге әйтәләр бит әле, үлгәнчә бергә булыйк дип. Алла шулай ясый инде менә. Амин. Менә сез үзегезнең хәләл шифетегезне, гомумән безнең эстрадабызда шундый үз урынын алып килгән җырчы Изидә Госманга бүген нинди теләктә җиткерер идегез? Һәм сез аны 10 елдан соң ничек күз алдына китерәсез? Нәрсә әйтим инде, аңа бик зур уңышлар инде, җырлары күтәрелергә барсын инде, тамашачылары күп булсын. Шундый теләкләр миннән. Үзен дә яратам, иҗатын да яратам, йырларын да яратам. Йылы тыңлыйм, көлә тыңлыйм. Шул хәтле уш китмәле, аңа җыр шишмәсе, моң шишмәсе үрелеп торсын, ургылып торсын. Шуңа күрә бетмәсен, безне куандырып, шатландырып көтеп калабыз. Икенчегә килдем инде концертына. Бик рәхмәт анарга, баш иям, чын күңелдән бик зур рәхмәт. Яратабыз. Шу кадәр сөйнеп килдек концертка, бигрәк матур итеп йырлай. Изидә, син супер! Без сине яратабыз. Яратабыз. Biz bu konsertқа Игелин районынан келдік, Медетарова ауылынан. Biz bu konsertқа келуімізге бик шатпыз инде. Бірінші мәртебе Изидә Госман кызының концертын карарга тиеп инде. Юлларың ак булсын. Бүген шулай матур выступай итеп торсын, безне куандырып торсыннар. Очень хороший, добрый такой весенний концерт. Творческих успехов, процветания и удач. Әлегесе мизгелләрдә залны искиткеч матур, сихри моң яулап алды. Әйе, Изидә Госман баян көйләренә генә кушылып, искиткеч матур итеп җыр башкара. Әлбәттә инде һәр даим мин аны кабатлыйм, безнең тамашачылар мондый чыгышларны аеруча үзенчәлекле игътибар һәм ләззәт белән күзәтәләр.
Яни уш китмәлек, ул костюмнары үзе шибәр. Бигрәк матур концерт. Аллага шөкер. Йырлары яшь безнең яшьлек шокларны искә төшерде, бигрәк матур дип йырлады, күңелле булды. Рәхмәт. Илзидә минем подруга була. Минем дустым, якын дустым. Мин аны бик нык яратам, хөрмәт итәм. Ул тырышлы, ул шундый шибәр, матур. Анарга без даже Казанга кунакта булганыбыз бар. Ул кешелекле, ул шундый күтәреп алган кешеле. Менә простая инде, простая, очень хорошая. Я просто горжусь ею. Ниләр эшләп киткәнбез. Бер көн килеп әгәр әйтсәләр, азгына теге дөньядан әниеңне кайткан дисәләр. Әгәр әни кайткан дисәләр, ыргыр идем башта күкләргә. Кычкырыр идем бөтен күкне ярып, ишетелсен өчен күкләргә. Әгәр әни кайткан дисәләр, шабар идем абына, бер Аллаһка янна, кайтар дип тизрәк янына. Илзидә Госманның тормышында ниндидер кагыйдәләр бар микән? Менә көндәлек тормышны алайга, менә сезнең көнегездә нәрсәләр үтәлергә тиеш, бик мөһим. Шундый кагыйдәләр гомумән көндәлек тормышта, менә көн дәвамында һәм гомумән тормышта бармы сезнең шундый ныклы, каты кагыйдәләрегез, сез аларны мотлак рәвештә үтәргә дигән? Әйе, кагыйдәләр теге все расписан диләрме әле, бөтенесе язылып куелган, нәрсә эшләргә тиеш мин бүген, кая барырга тиеш, нинди җыр өстендә эшләргә тиеш, иҗат белән бәйләп алып барам инде тормышта. Аннан соң бердә теге кире чигенми торган шундый вазифалар бар бит әле. Теге гаиләдә ашарга пешерергә булырга тиеш, чәй куелырга тиеш, шундый нәрсәләр бар, үтәлә торган. Кайбер теге вакыт нәрсәләрне инде арткада чигереп була, инде шундый ял итүләр күбрәк артка чигенә инде безнең. Шуңа күрә менә үземнең куйган кагыйдәләрне үтәргә тырышам. Менә сәламәт яшәү образы сезнең тормышыгызда нинди урынны ала ул? Менә теге вакытында дөрес итеп йокларга ятырга да кирәк бит әле, хатын-кызга бигрәк тә иртә ятырга кирәк. Шуннан соң физик күнегүләр, ниндидер тагын ритуаллар бармы сезнең тормышыгызда? Нинди урынны ала бу дөрес яшәү, сәламәт яшәү образы? Ну, һаман дөрес яшәп булмый инде ул, әлбәттә, дөрес кенә яшәсәң ул бөтенләй теге робот шикелле буласың бит инде. Шуңа күрә тайпылышлар да була, ләкин тырышам инде үземне формада тотырга тырышам, битләрне майларга шымартырга тырышам инде, физик формада торырга тырышам, күнегүләр эшлим, тагын нәрсәләр эшлим. Ну, тырышам инде, хатын-кыз тырыша торган эшләрне тырышам башкарырга, нәрсә дип әйтим. Үземне ухаживать итәргә яратам, тырышам, ул миңа ял бирә, шундый моментлар бар. Кайда менә сезнең менә шушы эшләрне эшләсәм, шунда барырык, менә шундагы ял күңелемә әле кирәк дип уйлыйсыз сез? Кайсы урыннарны яратасыз ял итәргә? Чынлап та менә соңгы вакытларда эстрадада кайнаганда ял кирәк. Елга 2 тапкыр кирәк ул. Мин аны организм белән тоям. Минем әлбәттә тормыш иптәшем бик ял итәргә бара торган, ерак җирләргә барырга яратмый ул. Шуңа күрә кайвакыт үзем китәм, үзем генә дә китәм. Диңгез буенда да булганым бар. Иптәшем белән барганым бар инде, менә туганнар белән узган ел диңгез буенда булдык. Төрле матур җирләрдә йөрдек. Тагын менә вакыт эс кала театрларга, киноларга, менә шундый җирләргә йөрергә вакыт эс кала. Җәй көне, кыш көне барып кайтам инде менә. Санаторийга да барган бар. Җәй көне инде шул диңгез буена барырга тырышабыз инде. Молодец. Гаишник. Кемнең правасын алалар, обращаться к лидерам. Ей маша. Буш калып бирәм. Харина Сева. Рахмәт.
Hörmətli tamaşaçılar, sizin qarşınızda İzide Ғұсманның Башқұртстандағы барлық концертларының ұйыштырушысы Халид Насипов. Хайырлы кишләр сезгә. Сәміз хайырлы кишләр. Халид абый дип дәшәм инде сезгә. Хөрмәт йөзеннән, менә сез Изидәнең концертларын оештырам Башкортстан буйлап дип үттегез миңа алдан сөйләшкән минутларда. Ничә ел инде сез хәзер бу концертларны оештырасыз? Гомумән сезнең менә кайда танышу, дуслык мөнәсәбәтләре кайда һәм кайчан барлыкка килде? Біз өткен ел Германияда яшәп ижад итеп ятучы безнең якташыбыз Ирек Абый Габдрахмановның концертында эшләдек. Анда мин тоже шулай администратор булдым. Шунда Илзида белән танышып, концертта бергә чыгыш ясап, шуннан танышып киттек тә концерт бетеп кайтып киткәч, Илзида берничә көннән соң инде миңа шылтырата. Халид Башкортстанда концертлар эшләргә иде. Халид абый дип әйтә ул. Башкортстанда концертлар эшләргә иде. Bir kimimde yok Башкортстанда, bir ышанычлы кешемдә юк. Зинхар өчен үтенеп сорыйм, эшләгез әле минем концертларны дигәч, шуннан соң инде без эшләй башладык моны. Аллага шөкер, авылларда, районнарда, менә инде хәзер Уфада концертларыбыз гөрләп үтеп бара. Сезнең өчен менә аның тавышы, моңы, менә бөтен җырчыларга караганда нәрсәсе белән аерыла? Аның тавышы, моңы үзенә генә хас, үзенә генә туры килә торган җырлар. Бик яратам. Мин аның инде чыгышларын карап барадыр. Резван абыйның концертына шакыру буенча килгән иде. Шунда ук мин аның җырларына гашык булган идем. Инде аңа бер 3-4 ел тирәсе үтте. Шуннан соң инде менә якыннан танышып эшләй башладык. Син йылдызы турган айбыз, син кайсы әкияттән, яным көйәм үзем сөйәм, ялкынлы мәхәббәтем. İzle, biz seni yaratarız. Гаиләгезгә кагылышлы сорауларда бирәсе килә. Изидә балаларыгыз бүгенге көндә ничә яшь, аларга нәрсә белән шөгыльләнәләр? Гомумән шушы җыр моңга сезнең юлдан китергә планнары, уйлары, теләкләре юкмы? Мин әйткәнемчә менә балаларны кичкенә вакытта әзерләгән идем. Конкурсларга катнаштырып, 2 яшьтән, 4 яшьтән җырлатып, биетеп, милли җырлар өйрәтеп шулай йөрттем. Улым бик матур җырлый, көчле җырлый, ләкин менә җыр өлкәсеннән китмәде. IT технологиялар буенча шул өлкәдән китте. Инде мин антыгы соңарыбрак булса да, миңа ошап, бәлки сәхнәгә чыгар дип уйлыйм, чөнки җырларга да ярата, гитарада да уйный. Кызым инде шулай ук җырны яратса да, ул математика, санау, хисапчы өлкәсеннән китте. Кооператив институтын тәмамлады. Хәзерге вакытта әле бала тәрбиялый. Улыгызга һәм кызыгызга бүгенге көндә ничә яшь? Инде өлкән. Өлкән дип инде зур яшьтә мөстәкыйль, үзләренең тормышлары бар. Улым да өйләнгән, кызым да кияүдә. Яшьләре сыр булып калсын дибезме тамашачыларга? Чөнки менә инде яшь Изидә Ғұсманның инде балалары һәм мөстәкыйль. Моның инде сире үткәннәргә кайтсак, сез бик яшьле кияүгә чыгасыз, шулай бит? Ничә яшьтә чыгасыз? Мин 19 яшьтә кияүгә чыктым. 23 яшьтә минем 2 балам бар иде инде. 20 яшьтә беренче улымны алып кайттым. Һәм мин моңа бик сөенәм. Чөнки мин алар белән тәрбияләндем, үстем дип әйтим инде. Мин яшь вакытта балаларымны үстергәнгә инде сөенәм. Чынлап та хәзер менә аларның тормышларына карап сөенәм, чөнки пөпе аларның бернинди миңа борчулары да тигәне юк. Миңа киресенчә булышалар менә шундай. Аллага шөкер. Hörmətli dostlar, Изидә Ғұсман концертының махсус кунаклары сезнең каршыгызда басып тора. Идегез якыннанрак танышыйк алар белән. Хәерле кич. Сез кем буласыз? Сез мин Зөлфирә Гайнетдинова булам. Разил Ганиев булам. Сез Изидә Ғұсман концертында катнашу бәхетенә ничек ирештегез? Үзе дә эштеме сезнең дуслык, танышулар кашан булды, дуслык мөнәсәбәтләре кашаннан бери тантана иде?
Илзиде белән дусбыз бергә менә Шакмагыш районнарында концерт куйдык, Бүздәк районында концерт куйдык безгә бергә. Аның җырлары безгә бик тә ошый, шул хәтле күңел матур тавышы. Шатланып килдек, шатланып җырладык. Зида Гусман белән танышбыз инде. Менә Зөлфир апа әйтмешли, концертлар белән йөрергә туры килде. Ирек абый Габдрахмановның концертларында бергә сәхнә юлларында йөрергә туры килде. Шуннан соң инде авылларда йөрдек. Бик шатбыз. Зур рәхмәтләребезне Илзидә төркеменә зур рәхмәтләребезне белдерәсебез килә. Алар безне шулай зур сәхнәләрдә безне күрсәткәннәре өчен бик зур рәхмәтләр. Әлбәттә инде туган тел каналына зур рәхмәтләребез. Алар булганда бездә яшәрбез дигәндәй телевидение каналларын тамашачыларга зур рәхмәтләребез. Бергә булыйк, бердәм булыйк, дөньяларны гөрләтеп яшәргә насыйп булсын. Зур рәхмәтләр. Изидә сезнең өчен менә җырлар сайлау, аларны яздыру, яхшы сыйфатлы аранжировка эшләүче кешеләрне табу, менә кыен биреләме, авыр биреләме? Яздыру авыр түгел, чөнки Аксу студиясында бер кешегә генә яздырам, эшләтәм, сведенияларны ясатам. Аранжировкаларны төрле кешедә ясатам, төрле авторлар белән эшлим, чөнки бер төрлелектән не яратмыйм. Аларның һәрберсенең үзенең почеркы, үзенең стиле, шуңа күрә төрле кеше белән эшлим. Авыр дип әйтмәсем, төрлесе бар инде. Хәзер әйтергә кирәк, аранжировканың сыйфаты хәтта ки җырның көеннән һәм иштәлегеннән дә көчлерәк була башлады һәм урын ала башлады. Сез килешәсезме моның белән? Әлбәттә, көчле аранжировка белән җыр көчлерәк чыга инде. Беренче мәртәбә Илзидә Госманның концертына килдем. Бик ошый, бик матур. Күңелләр күтәрелеп китте. Куш канатлары кебек яз көне беренче мәртәбә шундый матур концертлар килеп торсыннар. Бик охшады. Зур рәхмәт килгәннәренә. Бик шатланып карайбыз, бик канәгатьбез. Изидә менә әйтәләр, һәрбер җырчы минем үземнең җырым әле булмады әле диләр, әйме эзлиләр, ничәдер еллар эзлиләр. Һәм менә шундый бер мизгелдә көтелмәгәндә бер җырлары хит булып атып китә, әйме? Сезнең менә сез үзегезнең иҗатыгызга нинди карашта бүген? Сезнең өчен әле бармы сезнең үзегезнең минем җырым дигән җырыгыз репертуарыгызда? Һәр җырымны менә җаным аша үткәреп җырлыйм. Менә ул арча кие, халык көйләре, очрашабыз тик хыялда, менә ул җырлар, менә бу онот, мин аларны һәммәсен эзләнеп, йөрәгем аша үткәреп, елап, шулай иҗат итәм. Халык ничек кабул итәдер, җылы каршылайлар кебек инде. Белмим менә кайчан ансы стрелять итә торганым булыр, ләкин минем өчен бөтенсе стрелять инде. Бик яхшы димәк, сезнең репертуар эшлим. Теге менә мондый гына, тегенди генә җырлар ярый сойдет дип кенә язылмый, минем йөрәк аша үтәләр бөтенсе. Менә үзегез Казанда яшисезме сез? Казан читендә йорттамы дип тә ишеткән идем. Үзегез тамашачыларга ачыклап китсәгез иде. Мин башта без яшәдек Казан шәһәрендә, 3 бүлмәле квартирабызны сатып, менә шу эстрадага күчкәч инде иҗат итәргә кирәк бит инде, күршеләргә комачаулый башлагач, үзебезнең йортны булдырасы килде. Һәм шәһәрдән 14 километр микән, бер бистәдә яшибез, бер авылда. Аны инде шәһәр дип тә булмый, авыл дип тә булмый, шундый юл өстендә мин теләгәнчә шундый җирдә яшибез хәзерге вакытта. Миңа калса иҗат кешесенә ул ничектер яхшырактыр да, теге табигать, җирдә яшәү, илһам, без бит инде шулай ук табигатьтан алабыз, үзебезнең йорт җирдән. Сезгә тагы да илһамланып иҗат итәргә бу сезнең күченүегез яхшы гына йогынты ясагандыр. Әйе, бик ошый.
Чөнки кичкенә генә булса да бакчабыз бар, анда казынабыз, анда туйга инде гастрольгә чыгып китәбез, эшлибез, шулай мәш килеп ятабыз инде. Тәнгә сихат алып отырам. Урадаларымны тотам, Аллаһ Тәгалә урадаларымны кабул итсен. Илизидәгә дур уңышлар, ак бәхетләр. Тавышы матур, моңлы. Тагын килеүен һорайбыз. Аның алгы тормышында уңыштар теләйбез. Хатын-кыз буларакта эшегез, мәшәкатегез күп бит инде сезнең, әйме иҗат буенча да эшләргә кирәк. Менә бармы сезнең тагын шушылардан башка, менә бөтен дөньяны онытып, рәхәтләнеп шөгыльләнә торган эшегез, хоббигыз? Мин бик тә яратам. Гөлләр белән чәчәкләр үстерергә яратам. Менә җәй көне минем бөтен теге сукмакларда бөтен җиргә чәчәк утыртып бетерәм инде. Сатып та алам, үзем дә утыртам. Бик йөрәгемә, күңелемә теге яздан көзгә хәтле шул чәчәкләр күргән сайын күңел күтәрелә. Мин аны көтеп торам инде менә язны, чәчкәләр утыртуны. Аннан соң яратам рәсем ясарга. Вакыт булса, менә ул да минем ял иттерә торган әйбер. Бар менә шундый моментлар. Менә пандемия вакытында нишләргә белмәгәндә, нишләптер мин үземнән үзем теге краскалар алып, теге ябылып яттык бит әле шулай. Шул вакытта краскалар табып, ниләр табып теге картина ясап торган. Мин аны белмим дә инде, мин профессиональ дәрәҗәдә ясамыйм. Ләкин менә шуны бер атна буе менә теге точный картиналар эшләдем. Рәсемнәр ясадым. Менә ул мине тынычландырды. Менә вакыт булгач шул шигырем дә бар. Уфадагы беренче сольный концертыгыздан соң Илзидәнең күңелендә нинди хисләр тантана итә икән? Ой, шундый рәхәт булды бүген. Уфа тамашачысын бу кадәр җылы дип белмәгән идем. Шундый җылы каршыладылар. Бөтенесе менә концерт беткәч тә менә үзегез күрдегез. Бик күп менә эмоциялар теге ташып тора, менә дулкынлануның чиге юк. Шундый рәхәт булды. Аллага шөкер. Мин бик шат, ләкин булды әзрәк техник кимчелекләр дә булды. Минем дә ялгышлар булгандыр. Ләкин нишләтәсең, беренче кыймак тирсез булмый. Алла бирсә, үз истемдә тагы да эшләп, тагы да шәп концертлар белән килергә насыйп булсын. Уфа шәһәрендә беренче сольный концерты. Шулай итеп, матур позитив дулкыннарга тамамланды, дуслар. Әйе, бүген инде без моңландык. Без бүген матур шигырьләр тыңладык. Без дәртле итеп биердәй җырларны да шулай ук Изидә башкаруында тыңлап, үзебезнең күңелләребезгә рухи азык топладык. Изидә, сиңа киләчәк тормышыңда да гөл уңышлар гына телибез, үсешләр һәм балкышлар телибез. Ә мин инде шушы мизгелләрдә тапшыруның авторы һәм алып баручысы Хәйруллина сезнең белән төгәл бер атнага сау булашам. Үз-үзегезне саклагыз, күңелләрегездә һәр вакыт мәхәббәт хисләре тантана итсен.